Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Һичшиксез барча мактау, хәмд һәм сәнәгә галәмнәрнең Раббысы, Хуҗасы вә тәрбиячесе Аллаһ Раббыбыз гына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак иләһ юк, һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз субханаху ва тааля безләргә бөек бер бүләк иңдерде Коръән китабы. Вә ул Коръән китабы кешеләргә һүдә, туры юлны күрсәтүче. Ягъни бөтен сорауларга җавап бирүче, бәхетле, хәерле тормышка китерүче юлны аңлатучы вә күрсәтүче бер китап. Вә ул китапта Аллаһ Раббыбыз субханаху ва тааля безләрнең бу дөньяда яшәвебезнең максатын һәм дөнья тормышының хакыйкатен аңлата вә әйтә: «Әлләзи халакал маута вәл хаята лиябluвакум әйюкум ахсану амала». Ул үлем белән тормышны бар кылды, сезнең кайсыгызның гамәлләре яхшырак икәнлеген сынар өчен, диде. Үлем белән тормыш, кеше бу дөньяга килә, Аллаһ Тәгалә аңа җан бирә. Күпмедер яши, еллар, 50-60, бәлки күбрәк, вә вакыты җиткәч Аллаһ Тәгалә һәрбер кешенең җанын ала һәм ул үлгән хәлгә кайта. Ни өчен? Нигә менә шушы гомер бирелгән кешегә Аллаһ Тәгалә әйтә: сыныйм ди сезне. Сыный кайсыбызның эшләре һәм гамәлләре яхшырак икәнлеген. Вә бу дөнья сынау буларак, һәрбер сынауда бар бәя бирү критерийлары. Һәм бу имтиханда, бу тормышта, бу тормышыбызда да алар төгәл билгеләнгән. Һәм Аллаһ Раббыбыз Аср сүрәсендә әйтә: "Вәл аср иннал инсана лафи хуср илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр". Аллаһ Раббыбыз әйтә: гасыр белән ант итәм ди. Гасыр белән, вакыт белән ант итәм. Бөтен кеше хәсрәттә. Карагыз, Аллаһ Раббыбыз әйтә: сезне сынар өчен бар кылдым ди. Бу дөньяда безгә җан бирә, без яшибез, безне сыный, ләкин шул ук вакытта әйтә, сез бөтенегез хәсрәттә, бу сынауны узмыйсыз берегез дә ди. Безнең игътибарыбызны юнәлдерә шуның белән. Ничек инде? Әгәр дә сынау бар икән, аны үтә алмаска мөмкин түгел бит. Кая соң алайса хикмәт? Һәм Аллаһ Раббыбыз җавап итеп әйтә: бары тик Аллаһка иман китереп, изге гамәлләр кылып, бер-берләрен хаклыкка һәм сабырлыкка өндәүчеләрдән башка ди. Ягъни менә шушы дүрт шарт куя Аллаһ субханаху ва тааля сынауны кеше узсын өчен. Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, аның барлыгына, берлегенә һичшиксез ышану, аның нинди сыйфатларга, нинди исемнәргә лаеклы икәнлеген белү, аңлау, өйрәнү һәм тану, аны күңелең белән Раббың буларак кабул итү. Вә кабул иткәннән соң, әйе, ышанам гына дип түгел, юк, Аллаһ субханаһу ва тааля дәвам итә, сынауны узырга телисең икән, син изге гамәлләр эшләргә тиешсең. Әйттең икән, мин Аллаһка ышанам, мин мөселман дип, син аны исбатла. Кыл изге гамәлләреңне, Аллаһ кушкан боерыкларны, фарыз һәм шулай ук өстәмә нәфел гыйбадәтләрне дә башкар. Вә шуның белән генә чикләнмәде Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә ди? Һәм бер-берләрен хаклыкка өндәделәр ди. Ягъни кеше дингә килде дә ялгыз гына калмады, үзен генә кайгыртмый, ул башкаларны да кайгырта. Якыннарын, туганнарын, дусларын, аларны да дингә чакыра, аларны да хәерлелеккә, хаклыкка өнди. Һәм бер-берләрендә шушы хаклыкка ярдәм итәләр вә сабырлыкка өндиләр шушы изгелекләрне эшләгәндә. Шушы дүрт шартны куйды Аллаһ Раббыбыз сынауны узыр өчен. Вә бу сүрәнең беренче аятен аеруча игътибар белән аңлатып китәсе килә. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля әйтә вәл аср ди. Әз генә, кыска гына, кечкенә генә сүзләр вәл аср. Без бу сүрәне беренче сүрәләрдән өйрәнәбез, ятлыйбыз намазга басканда. Бик еш без аны намазда укыйбыз. Хәзрәттән, имамнан ишетергә мөмкинбез. Ләкин шушы сүзләрнең никадәр тирән мәгънәле икәнлеген аңлыйбызмы без? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәл аср. Гасыр белән, вакыт белән ант итәм ди. Нәрсә соң ул вакыт? Нәрсә ул гасыр? Ул безнең гомер бит. Ул безгә бирелгән иң кыйммәтле ресурс. Ул ресурс аны берничек тә кайтарып булмый. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безгә искә төшерә, шушы кыска гына сүз белән вәл аср ди. Истә тотыгыз. Мин сезне сынар өчен бу дөньяга китердем һәм бирдем сезгә вакыт. Бирдем сезгә гомер, бирдем сезгә шушы гасырны. Һәм әгәр дә сез шушы гомерегезне, вакытны уздырсагыз, яшәсәгез мин кушканча һәм шушы дүрт шартны булдырсагыз, сезне хәерле тормыш көтә. Әмма дә ләкин вакытыгызны бушка сарыф итеп, мин кушканча яшәмәсәгез, сезне бары тик хәсрәт, кайгы, үкенеч һәм газап кына көтә, ди Аллаһ Тәгалә. Вакыт, җәмәгать, бик тиз уза. Без аны әлеге Рамазан ае мисалында гына күзәтергә мөмкинбез. Әле яңа гына шатланып, Рамазан аена кергәнебезгә сөенечтән туктый алмый идек. Беренче көн сәхәр ашап, уразага кердек. Тәравих намазларын укый башладык. Коръән китабының беренче битеннән башлап, Бакара сүрәсеннән укый башлаган идек тәравих намазларыбызда. Ә инде бүген 25 нче көне җитте. 25 нче көне әле яңа гына башланды, менә инде бетүгә таба. Һәм шулай җәмәгать гомер дә узып китә. Аны күбегез үзегез аңлыйсыз. Монда утыручылар олы яшьтә күбесе. Һәм әзер сорасаң, һәрберегездән әйтерсез, юк, гомер тиз уза дип әйтәчәк. Яшь вакытта әле кеше уйлый, бөтенесе алда. Ләкин гомер күз ачып йомганчы узып та китә. Һәм менә шушы 25 көн һәм гомумән гомер уза ул һәрбер кешенеке. Кемдер яки, ләкин шушы 25 көнне уздырып, файда белән чыга, изге гамәлләрдә уздыра, ә кемдер бу вакытын бушка сарыф итеп, бозыклыкта, гөнаһта, үзенә бары тик кайгы-хәсрәт кенә җыя. Ягъни вакыт ул зур нигъмәт. Нигъмәтән дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ул ике нигъмәтнең берсе буш вакыт һәм сәламәтлек. Ләкин шул ук вакытта ул кешегә зур кайгы һәм хәсрәт булырга мөмкин. Шуңа да галимнәребез вакытны кылыч белән чагыштырдылар. Ул кылыч кебек, әгәр дә син шушы кылычка хуҗа булмасаң, ул сине кисәчәк һәм хәләк итәчәк, диделәр. Ягъни, ягъни яки син вакытны үзеңә файдага кулланасың, яки вакыт сине хәләк итә һәм зыянга һәм хәсрәткә төшерә. Һәм шуңа да Аллаһ субханаһу ва тааля безне күп кенә аятләрдә кисәтә, безне изгелеккә ашыгырга өнди һәм чакыра. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Я әйюһәлләзина аману анфику мимма разакнакум мин кабли ай яътия яум". Әй иман китергәннәр, әй мөэминнәр, ашыгыгыз һәм сарыф итегез без сезгә биргән малларны, байлыкларны, ризыкларны изге юлда Аллаһ риза булган гамәлләрдә бер көн килгәнче. Мин кабли әй яътия яум, бер көн килгәнче, ла бәй'ун фихи ва ла хуллату ва ла шәфа'а, ул көнне сәүдә булмас. Анда кыямәт көнендә син үз малың белән җәннәтне сатып ала алмаячаксың. Газаптан котыла алмаячаксың. Ва ла хулла, һәм анда дуслар да сиңа бернинди ярдәм итми. Бу дөньяда кеше үзенең дусларына, туганнарына, связьларына өметләнеп гамәлләрен кора, кыямәт көнендә бернинди дуслар, бернинди сиңа ярдәм итә алмый. Ва ла шәфа'а, һәм шәфәгать ярдәм итү булмас бер-берләрегезгә, ди. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ли ибадияллазина аману юқимус салата ва юнфику мимма разакнахум". Әйт, иман китергән колларыма, намазларын укысыннар. Мин биргән малларны, ризыкларны сарыф итсеннәр изге юлларда. Сирра ва алания, ачык ва яшерен рәвештә, мин кабли ай яътия яумун ла бәй'ун фихи ва ла хилал, бер көн килгәнче, ул көндә сәүдә һәм дуслык бернинди файда китермәс, ди. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва анфику мимма разакнакум мин кабли ай яти ахадакумул маут". Сезгә үлем килгәнче мин биргән ризыкларны изге гамәлләрдә, изге юлларда сарыф итегез. Ризык, җәмәгать, ул мал, мөлкәт, байлык кына түгел. Ризык ул кеше файдасын күрә торган бөтен нәрсә. Аның сәламәтлеге, аның көч-куәте, аның акылы, аның байлыгы, бөтен нәрсәдән ул файда күрә, ул ризык дип атала. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы сезгә биргән ризыкларны кулланыгыз, сарыф итегез, Аллаһ риза булган юлда үлем килгәнче берәрегезгә, ди. Һәм үлем килсә әйтер, Фаякулу рабби лаула аххартани иля әҗәлин кариб, фәсаддака ва кум минас салихин. Һәм үлем килгәч ул әйтер, әй Раббым, кичектер минем үлемемне. Кичектер әз генә, бер мизгелгә. Мин садакаларымны бирер идем. Мин изге гамәлләр эшләр идем һәм изгеләр җөмләсеннән булыр идем, ди. Үлем килгәч кеше әйтер. Ләкин Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? Ва ла юаххираллаһу нафсан иза жаа аҗалуха, валлаһу хабирун бима та'малун. Ләкин Аллаһ бер генә җанның да, бер генә кешенең дә әҗәлен кичектерми, вакыты җиткәч. Һәм Аллаһ сезнең һәрберегезнең нинди эшләр эшләрегезне белеп тора. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля безләрне кисәтә. Шушы вакытны файда белән кулланырга, чөнки бит бу вакыт узгач аны кире кайтарып булмый. Һәм бу имтиханны әгәр дә син узмасаң, кире кайтып аны яңадан биреп булмый. Пересдавать итеп булмый бу имтиханны. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хәтта иза җаа ахадахумул маут кала рабби ирҗиун". Һәм аларның берәрсенә үлем килсә, ул әйтер: "Әй Раббым Аллаһ, кайтар мине кире дөньяга. Ләалли әгъмәлү салихан фима таракт. Мин калдырган изгелекләремне эшләр идем барсында. Кәллә иннәһә кәлимәтун һуә каилүһә юк. Юк, ул бары тик сезнең әйткән буш сүзләрегез генә, алар бернинди файда китерми сезгә. Вә мин вараихим барзахун иля юми юбәсун. Һәм алар артында киртә кыямәт көненә кадәр. Кире кайту юк, җәмәгать. Кабергә күмелдең икән, син аннан кире кайтмаячаксың. Кеше теләр, Аллаһ Тәгаләдән сорар, кайтар мине дип әйтер. Калдырган изгелекләремне эшләрмен, кылган гөнаһларымны калдырырмын, эшләмәмен диер. Ләкин кире кайту юк, җәмәгать. Һәм шулай ук Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Ва хум ястарихуна фиха, раббана ахриҗна нәгъмәл салиха". Җәһәннәм әһелләре җәһәннәмдә ут арасында, аккан үлек арасында авыртынудан, газаптан кычкырып Әйтерләр, Әй Раббыбыз, чыгар безне моннан, диерләр. Чыгар безне моннан, без изге гамәлләр эшләр идек. Гайраллази кунна нәгъмәл. Элекке эшләгән гамәлләребезне түгел, ул гөнаһларны калдырыр идек. Изгелекләребезгә кайтыр идек. Әвәләм нуаммиркум ма ятәзәккәру фихи мән тәзәккәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, әллә мин сезгә гомер бирмәдемме дияр. Һәрберегезгә бирелде гомер. Кемдер күбрәк, кемдер әзрәк, ләкин гомер бирелде. Һәм бу гомер эчендә ди, уйланырга, изгелеккә омтылучы кешегә бөтен мөмкинчелек булды. Беркем дә әйтә алмый. Мин белмәдем, мөмкинчелегем булмады дип. Юк, Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә мөмкинчелек бирде. Изгелек кылырга теләүчегә, хаклыкны эзләүчегә бу дөньяда бөтен шартлар, бөтен мөмкинчелек бар ул хаклыкны табырга, ул изгелеккә ирешергә. Вәҗәәкумун нәзир һәм сезгә бит килде кисәтүче. Килде бит сезгә пәйгамбәр. Сез бит ишеттегез галимнәрнең, хәзрәтләрнең сүзләрен, өндәүләрен, чакыруларын. Ләкин бит иярмәдегез үзегез. Фәзуку фәмә лиззалимина мин насир. Татыгыз, татыгыз шушы газапны дир. Сезгә золым итүчеләргә бернинди ярдәмче булмас дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шулай җәмәгать гомер узып китә. Рамазан ае да безнең тәмамланып китә. Ләкин үкенергә, ләкин өметне өзергә түгел беркайчан да. Әле без сулыйбыз икән, әле без бу дөньяда адым атлыйбыз икән, әле безне күтәреп җир астына күммәгәннәр икән, безнең бар мөмкинчелек. Безнең бар форсат һәм без аны кулланырга тиешбез һичшиксез. Вә ошбу Рамазан аенда гына да әгәр дә моңа кадәр беренче 20 көннәрдә ниндидер җиңеллекләр, ниндидер хаталар җибәргән булсак, тиешле рәвештә тырышлык күрсәтмәгән булсак, әле бар әле вакыт. Әле бар әле 5 көн. Бу 5 көндә кеше бу Рамазан буенда эшләмәгән изгелекләрне кире кайтарырга мөмкин. Бу биш көндә бәлки әле Кадер кичәседер, без белмибез. Аеруча тырышлык куерга кирәк шушы көннәрдә. Намаз укуда, дога кылуда, Коръән укуда, садака бирүдә, мескен фәкыйрьләргә ярдәм күрсәтүдә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм иң юмарт кеше иде вә Рамазан аенда ул башка айларда булмаган кебек тагы да юмартрак була иде, дип әйтте. Вә бу Рамазан ае, җәмәгать, ул бик зур нигъмәт. Без дөресенчә аның кадерен аңлап бетерә алмыйбыз. Монда аның өстенлеге турында бер хәдисне сөйләп китәсем килә. Талха ибн Убайдилла радияллаһу анһу сәхабә әйтә. Бер вакыт ди пәйгамбәребез янына ике кеше килә. Алар яһүди динен кабул иткән булалар моңа кадәр. Ләкин пәйгамбәребез янына килгәч, саллаллаһу алейхи ва саллям, аның сүзләрен ишеткәч, Коръән аятларын тыңлагач, алар исламга киләләр, мөселман булалар. Ләкин әлбәттә алар икесе ике төрле ди. Аның берсе аеруча тырыш, батыр һәм шулай ул ди динне яклап чыгып, пәйгамбәребезне яклап чыгып, үз җанын бирде дин юлында, шаһит үлеме белән үлде ди. Икенчесе бер ел артык яшәде һәм үлде ди. Шуннан төннәрдән бер төнне ди, Талха ибн Убайдилла мин төш күрәм. Басып торабыз капка төбендә. Һәм капка төбендә ике яктан шушы ике кеше тора ди минем. Капка ачылды вә капкадан чыкты бер зат. Һәм алып кереп китте үзе белән бер ел артык яшәп соңрак үлгән кешене ди. Алып китте. Алып китте дә кире кайтты һәм алып китте беренчесен, шаһит үлеме белән үлүчене. Аннары минем яныма кайтты да әйтә, синең вакытың җитмәде әле диде. Һәм мин уяндым. Вә бу җәннәт капкалары иде ди, һичшиксез. Шуннан соң мин бу уянгач бу төшне сөйли башладым башкаларга. Без инде аптырадык, ничек шулай соң? Һәм пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәбәр ирешә. Ул сорый, нәрсәгә гаҗәпләнәсез сез ди. Нәрсә гаҗәпләндерә? Без әйттек, ничек инде, эй Аллаһның илчесе, бу бит ди, канын койды, җанын бирде дин юлында ди. Ә бусы соңрак үз үлеме белән үлеп китте. Ничек шулай булырга мөмкин? Бусы бит беренче керергә тиеш. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Әллә икенчесе бер ел артык яшәмәдеме? Яшәде. Әллә ул киләсе Рамазан аена кадәр исән тормадымы? Вә ул Рамазан аенда ураза тотып, намазларын торгызып, сәҗдәләрдә булып уздырмадымы ди? Әйе, уздырды. Нигә соң сез гаҗәпләнәсез алайса? Дөреслектә ди, алар белән алар арасындагы аерма җир белән күк арасы кебек ди. Җир белән күк арасы кебек шушы ике кешенең аермасы. Монда аеруча нәрсәне билгеләде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Рамазан аен. Ягъни Рамазан ае, бер Рамазан ае ни кадәр кешене дәрәҗәгә, дәрәҗәсен арттырырга мөмкин. Шуңа да без Аллаһының рәхмәте шушы айдабыз. Без исәнбез. Бөтен мөмкинчелек бар, бөтен форсатлар бар бүгенге көндә безгә изгелеккә ирешергә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, мәгъфирәтенә лаеклы булырга. Шуңа да җәмәгать вакыт бара һәм һәр көн узган саен, һәр сәгать һәм секунда узган саен безнең гомеребез кимүгә генә бара. Һәр беребез шуңа игътибарда тотыйк. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен һәр вакыт исебездә тотыйк. Вәл аср. Гасыр белән ант итәм ди Аллаһ Тәгалә. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. الله أكبر الله أكبر الله